Namrud патша һәм Ибраһим алейхиссалам. Namrud бин Канан патша, Карун, Муса һәм Харун турында риваят. Карун Муса һәм Харун алейхиссаламларга хәсәтлек эшли. Алар икесе дә пәйгамбәр булдылар, миңа һич насип булмады, дип алардан көнләшә иде. Ичендә аларга кинә һәм дошманлык хисләрен саклый иде. Бәни Исраил кавымына Хак Тәгалә закат бирүне фарыз итте. Малның 10ннан 1 өлеше яки 4тән 1 фақирләргә бирелергә тиеш иде. Карун исә закат бирүне кабул итмәде. Муса алейхиссалам аның белән сөйләшкәннән соң 1000 алтыннан 1 алтын закат түләргә дип килешенде. Карун баштарак күнмәкче булган иде. Хисаплап караганнан соң малының 1000ннән 1 өлеше дә аңарга бик күп булып күренде. Аны саранлыгы һәм хәсислеге җиңде. Бу кадәр малны ничек чыгарып бирергә кирәк дип килешүне кабул итмәде. Мин бу закат дигән нәрсәне белергә дә теләмим диде. Һәм Исраиллеләрдән бер төркем кешене үз янына чакырып, аларга әйтте. Сез моңарчы Мусаның һәрбер фәрманына буйсынып килдегез. Инде закат дип ул сезнең малларыгызны алмакчы була. Сез нишләп торасыз? Диде. Алар әйттеләр: Син безнең хөрмәт иткән кешебез, җитәкчебез. Син ничек кушсаң, шулай булыр да. Без синең ихтиярыңда, диделәр. Карун әйтте: Мин Мусаны халык арасында хур итәргә телим. Моннан соң берәү дә аның сүзен тыңламасын. Шуннан соң Карун Сирә исемле бер фахиша хатынны чакыртып китерде һәм аңарга 2 янчык алтын бирде. Фәлән көнне Муса пәйгамбәр Исраил халкының олысын, кечесен җыеп, аларга вагаз укыячак. Син шунда бул. Муса минем белән зина кылды дип әйтерсең, иqrar итәрсең, диде. Хатын алтынга кызыгып, бу эшкә ризалашты. Муса пәйгамбәрнең халык алдында вагаз сөйләү көне дә килеп җитте. Исраил халкы вагаз тыңларга җыелды. Муса пәйгамбәр үзенең вагазында эшләргә яраган һәм ярамаган яки тыелган нәрсәләр хакында сөйләгәндә былай диде: Әгәр кемдә кем угырлык эшләсә, шәригать хөкеме буенча аның кулын кисәрләр. Әгәр берәү зина кылса, аны таш яудырып үтерерләр, диде. Карун моны ишеткәч, урыннан турып әйтте: Әй Муса, әгәр син үзең зина кылсаң, сиңа карата да шул хөкем кулланылачакмы? Диде. Муса алейхиссалам: Әйе, нәкъ шулай, диде. Карун әйтте: Исраил халкы, син фәлән фахиша хатын белән зина кылгансың дип сөйли. Муса әйтте: Муазуллах, Аллаһның кадерлесе, бу ни дигән сүз? Ул хатынны бирегә китерегез, аңардан сорап билик, диде. Ул хатынны алып килделәр. Муса аңарга булай диде: Исраил халкы өчен дөньяны икегә айырган һәм Тауратны иңдергән Ходай Тәгалә белән сиңа ант итеп боерам, безгә дөресен сөйләп бир. Фахиша
Хатын коркудан һәм илаһи буйрудан үркеп әйтте: "Эй, Кәлимулла, Карун миңа 2 кесе алтын биреп, сиңа яла ягарга, ялган сөйләргә кушты. Мин ни кадәр генә гөнаһлы булсам да, синең турында ялган сөйләмәм. Яла ягарга да җыенмыйм. Карун биргән алтыннар да минем янымда", диде. Шулай итеп, Карун үзе Исраил халкы арасында хурлыкка калды, мәкере һәм хәйләсе ачылды. Муса алейхиссалам йөзен туфракка куйды. Хак Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп, Карунга карата шикаятын белдерде. Тәңредән әмер килде: "Эй Муса, җирне синең хөкемеңдә калдырдым. Нәрсә теләсәң, шуны боер". Шуннан соң Муса алейхиссалам Исраил халкына әйтте: "Карун яклы булганнар үз урыннарында торсыннар, минем яклылар читкәрәк китсеннәр". Исраил халкы урыннарыннан торып, бер читкә китте. 2 генә кеше Карун янында калды. Муса алейхиссалам җиргә мөрәҗәгать итеп: "Аларны тот", диде. Шунда ук алар тубыкларына кадәр җиргә баттылар. Бу хәлне күреп, Хәзрәте Мусага ялвара башладылар. Яклавын сорадылар, әмма аларның ялварулары кабул ителмәде. Муса алейхиссалам җиргә мөрәҗәгать итеп: "Тагын тот үзләрен", диде. Алар тезләренә чаклы җиргә баттылар. Муса алейхиссалам: "Тагын тот", диде. Карунның һәм аның яклы булган 2 кешенең аяклары тулысынча җиргә батты. Шул вакыт алар бер авыздан ярдәм сорап ялвара башладылар, ләкин аларның ялварулары Хәзрәте Мусага тәэсир итмәде. Муса алейхиссалам җиргә кабат мөрәҗәгать итеп: "Аларны тот", дип буйра иде. Җир аларны бөтенләй йотып куйды. Әсәрләре дә калмады. Карунны җир йотканнан соң, Исраил халкы арасындагы кайбер ахмаклар Муса Карунның хәзинәләрен үзенә алу өчен дуга кылып, аны җирдән йоттырды, диделәр. Муса алейхиссалам аларның сүзләрен ишеткәч дуга кылды: "Я илаһым, Карунның булган барлык хәзинәсен һәм йорт җирләрен җир йотсын", диде. Гайса алейхиссаламның хак дингә өндәве турында. Гайса алейхиссалам хак дингә өндәү өчен 2 кешене илче итеп Антакияга җибәргән. Шул илчеләр Антакия шәһәренә килеп җиттеләр. Шәһәр читендә куйларны көтеп йөрүче бер карт кешене күрделәр. Аңарга сәлам бирделәр. Ул карт: "Сез кемнәр?" дип сорады. Алар әйттеләр: "Без Гайса пәйгамбәрнең илчеләре, халыкны хак юлга басарга өндибез." Ул карт әйтте: "Дәгъвагызның, өндәп йөрүегезнең дөрес булуын раслый торган берәр дәлилегез бармы соң?" Илчеләр әйттеләр: "Әйе, дәлилебез бар. Без сырхауларны дуга кылу юлы белән сәламәтләндерәбез." Ул карт әйтте: "Минем бер улым бар.
ничә еллар буе авырып ята. Табиблар аңарга дәва таба алмыйлар. Әгәр сез дуа кылып, улымны сәламәтләндерсәгез, мин сезнең Худайыгызга иман китерәчәкмен, диде. Шуннан соң Гайсаның илчеләре картның авыру улы яткан җиргә килеп, Хак Тәгаләгә дуа кылдылар. Картның улы шунда ук сәламәт булды. Ул карт иман китерде. Аның исеме Хабиб Наджар иде. Аңа Ясин сахибе диләр иде. Бу ике илченең игелекле эшләре Антакия шәһәренең халкына да мәгълүм булды. Күп кенә кешеләр аларның дуасы бәрәкәтендә сихәтләнделәр. Ул шәһәрнең патшасы путка табына иде. Бу ике илче турындагы хәбәр аңарга да килеп иреште. Аларның халыкны путка табынудан тыярга тырышуларын белде һәм шуның өчен бу илчеләрне зинданга яптырды. Бу хәбәр Гайса алейхиссәламгә ишетелде һәм ул Антакия шәһәренә Шамгун әс-Сафа исемле бер кешене илче итеп җибәрде. Шамгун Антакия шәһәренә килгәннән соң, патшаның якын кешеләре, аның хезмәтчеләре, куллары белән танышты, дуслашты. Күп вакыт узмады, үзенең акылы һәм белеме белән ул патшаның якын кешесенә әверелде. Шамгун Антакия патшасына үзенең асыл максатын белдермәде. Аның белән бергә путханәгә барды. Худай Тәгаләгә гыйбадәт кылды. Кешеләр аны путка табына дип сөйлиләр иде. Патша да аны бик якын күрә һәм үзенең ышанычлы кешесе дип уйлый иде. Бер генә эшне дә аның белән киңәшмичә эшләмәс булды. Бер көнне Шамгун патшага әйтте: "Эй падиша, ике юлчыны зинданга яптыргансың дип ишеттем. Аларның гөнаһлары нидән гыйбарәт?" Патша әйтте: "Алар путлардан башка Худай бар дип сөйлиләр. Халыкны путка табынудан тыярга маташалар." Шамгун гаҗәпләнгән булып әйтеп куйды: "Ул мусафирларны бирегә алып килергә буйыр. Аларның бу сүзләре гаҗәпләндерә әлбәттә." Патша буйрыгы белән ул ике илчене зинданнан алып килделәр. Алар Шамгунны күргәч, куркып калмадылар, тыныч кына утырдылар. Шамгун алардан: "Сез кемгә табынасыз?" дип сорады. "Сезне һәм безне, күкне һәм җирне яраткан Худай Тәгаләгә гыйбадәт кылабыз", дип җавап бирделәр. Шамгун әйтте: "Худайыгызның нинди мугъҗиза эшләргә көче җитә?" Алар әйттеләр: "Худай Тәгалә күзсезне күзле итә ала." Шамгун патшадан сукыр кешене китертүне сорады. Бер сукырны китерделәр. "Худайыгызга әйтегез, бу сукырны күрә торган итсен", диде. Илчеләр дуа кылдылар. Фил хәл ул сукыр күзле күрә торган булды. Шамгун патшага әйтте: "Эй мәлик, без дә путларыбыздан сорыйк, шундый ук эшне башкарсыннар", диде. Патша әкрен генә Шамгунга әйтте: "Беләсеңме, безнең путларыбыз һич нәрсәне белмиләр, күрмиләр һәм ишетмиләр дә. Шулай булгач, алар мондый эшне ничек итеп эшли алсыннар?" Шамгун бу ике илчегә карап, тагын булай диде: "Эй, егетләр, сезнең Худайыгыз тагын нинди эшләрне башкара аласың?" Алар әйттеләр: "Үлене терелтергә көче җитә." Шамгун әйтте: "Әгәр сезнең Худайыгыз
үлекне тирилтә алса, һәм безгә шуны эшләп күрсәтсә, барыбыз да аңарга иман китерербез диде. Ул патшаның күптән үлгән бер кызын илчеләр дуа кылып тирилттеләр. Моны күргәч, патша үзенең халкы белән иман китерде. Әмма кайберәүләр иман китермәделәр һәм яшерен генә мөэминнәргә каршы мәкерле эшләрен эшли башладылар. Бу хәбәр югарыда искә алынган Хабиб Наҗҗарга ишетелде. Ул ашыгып өеннән чыкты һәм илчеләр белән мөэминнәр янына юл тотты. Шул чакта Хак Тәгалә аңарга боерды. İlyas aleyhisselam турында риваят. Хак Субхана Тәгалә İlyas aleyhisselamны Баалбәк шәһәре халкына пәйгамбәр итеп җибәрде. Аларның әҗиб исемле патшалары бар иде. Элек ул мөселман булган, соңыннан бер хатынның коткысына алданып, ислам диненнән ваз кичкән һәм путка табына башлаган. İlyas алейхиссалам дуа кылды һәм аларда 3 ел буе ачлык булды. Шуннан соң алар Хәзрәте İlyaска мөрәҗәгать иттеләр. Үзләрен бу бәладан коткаруны сорап ялвардылар. İlyas алейхиссалам әйтте: "Әгәр минем динемнең хак дин икәнлеген беләсегез, күрәсегез килсә, әйдәгез, һәр беребез үз Худайыбызга дуа кылыйк. Мин үз Худайыма дуа кылып, бу бәланың тизрәк китүен сорыйм, ә сез үз путларыгыздан сорагыз. Кайсыбызның дуасы кабул булса, аның Худайы табыну өчен лайык булыр." Алар Хәзрәте İlyasның сүзләре белән ризалаштылар һәм путларын матурлап бизәгәннән соң аңардан яңгыр яудыруын сорадылар. Күпме генә ялварсалар да нәтиҗәсе булмады. Аннан соң İlyas алейхиссалам Худай Тәгаләгә дуа кылды һәм аңардан яңгыр яудыруны сорады. Худай Тәгаләнең әмере белән шунда ук болытлар пәйда булды һәм яңгыр ява башлады. Әмма Баалбәк халкы моны күрә торып та инсафка килергә уйламады, иман китермәде, ә бәлки Хәзрәте İlyasны ялганчылыкта гаепләделәр. Хәзрәте İlyas алейхиссалам бу кавымның иман китермәвенә борчылып, Худай Тәгаләгә: "Я Раббым, бу кавымга газабыңны ирештергәнгә кадәр мине алар арасыннан чыгаруыңны сорыйм", дип дуа кылды. Шул вакыт Худайдан фәрман килде: "Фәлән көнне, фәлән урынга барып тор. Каршыңа нәрсә килеп басса да, аңарга менеп атлан." Хәзрәте İlyas билгеле көн җиткәч әйтелгән урынга барды, аның каршына уттан ясалган арыслан сүрәтендәге бер нәрсә килеп басты. İlyas алейхиссалам аңарга менеп атланды, үз урынына Әл-Ясигъны халифа итеп калдырды. Хак Субхана ва Тәгалә Хәзрәте İlyaска оча торган канат бирде, ашау-эчү һәм башка теләкләрне аңардан алды. Ул фәрештә кебек очып, теләгән җиренә бара ала иде. İlyas алейхиссалам сахраларның хуҗасы итеп
Hızır aleyhisselam daryolarning xo'jasi etib belgilandilar. Yılga bir martaba haj vaqtında G'arafat tog'ida bir-birisi bilan uchrashalar ham Ramazon oyida Baytul Maqdisda birga iftar qilalar dilar. Munusin Allah o'zigina biladir. Yunus payg'ambar qissasi. Yunus alayhissalom jibarilgan payg'ambarlarning birsidir. Haq subhanahu va taala ona Naynava shaharining xalqina payg'ambar etib jibardi. Qur'onning Yunus surasida bu to'g'rida ochiq etib söylangan. Bu shaharning xalqi ona yolg'onchi deb g'ayibladilar. Hazrati Yunus onlarga g'azab berishini tiladi, ham o'zi qavmi orasidan ketib bordi. G'azabning belgilari ko'rina boshlagandan so'ng Yunus alayhissalomning qavmi iymon keltirdi. Ham g'azab kiri ko'kka ko'tarildi. Bu xabar Yunus alayhissalomga belgili bo'ldi. Yunus alayhissalom o'zining qavmina ilg'rak sizga ko'p g'azablar kelir deb aytgan edi. Ular orasına qaytsam, so'zing yolg'on bo'ldi, g'azab kelmadi deb meni g'ayiblarlar deb qayg'irdi. Shul sababli qavmi yanına qaytmisha daryo tarafına yöneldi. Daryo yoruna kelib jetkash, ol bir turkum savdogarlarning kuymaga o'tiruvlarini ko'rdi. Hazrati Yunus da ular bilan birga kuymaga o'tirdi. Daryo o'rtasına jetkash, kuyma to'xtab qoldi. Ham ishkakchilar bu kuymada bir qochqan qul bor. Kuyma shul sababli barmas bo'ldi dedilar. Hazrati Yunus aytdi: Xo'jasidan qochqan qul ol men dedi. Kuymadagi kishilar aytdilar: sen qul bo'lsang da, sening ozodlig'ing ham yaxshilig'ing qiyofatingdan ham yuzingdan ko'rinib tura. Bir ezgi kishisin dedilar. Yunus alayhissalom qabatlab ularga: albatta men qochqan qavmin dedi. Ul qavmning g'adati bor. Agar kuymada qochqan qul bo'lsa, onu tutib suga tashlaylar, ham shundan so'nggina kuyma yüzib keta edi. Yunus alayhissalom hamon sayin men qochqan qul, meni daryoga tashlag'iz deb qabatlar edi. Kuymada boruvchilar bu masalani shubaga solib hal eterga bo'ldilar. 3 tapqir soldilar. Ishisinde de Hazreti Yunus ismine çıktı. Ishisinde de Hazreti Yunus ismine çıktı. Şundan soň kıymadagilar Hazreti Yunus'ni ko'tarib olib daryoga tashlamoqchi bo'ldilar. Haq Taala bir zo'r baliqqa farmonin erishtirdi. Ul baliq kuyma yanına kelib og'zin ochib turdi. Kuymadagilar baliqni ko'rgach, Hazreti Yunus'ni kuymaning ikinchi yog'idan tashlamoqchi bo'ldilar. Baliq da shul yoqqa chiqdi, ham tag'in og'zin ochib yutarga azirlanib turdi. Hazreti Yunus boshina
bir narsani burkanib, bismillasin aytib, o'z-o'zin daryoga tashladi, ham shunda uq onu baliq yutdi. Haq Tağala ol balıqqa buyurdi: "Ey balık, min Yunusni sina aşamlıq etib bermedim. Belki senin işingni anarga zindan ettim. Şulay bulgaç, sen anarga ziyan kitirme. Hem anı sağ selamet kiliş sakla." Ol balık Hazreti Yunusni o'z balasin saqlagan kibik saqladı. Hazreti Yunus suluş alsın üçün o'zining başın her vaqt sudan çıgarıp yüzer idi. Eng hikmetlisi şul idi. Yunus aleyhisselam ol balıkның qarınında 40 gün turdu. Şul 40 günde balık 7 dengizni gizdi. Haq Tağala onun itin hem terisin bıyala kibik nazik hem saf öte görünmeli itti. Hazreti Yunus onun içinden dengizdagi iskitkiş hem gajayib bulgan görünüşlerinin barısında göre, tamaşa ite, ko'nglinde her vaqt Xudoy Tağalani yod ete edi. Hamza hem Ömer Allah onlardan razı bulsun. Bu iki muhterem hem ziyalı kişi Müslümanlıkni kabul etkeş, Quraysh kabilesinin ulu zatları qara qaygıda kaldılar. Abu Talib'nin huzuruna kildiler hem onarga aytdilar: "Ey Abdülmennaf oğlu, sen bizning arabızda eng muhterem kişilerden. Biz sana kengash surab keldik. Bizning bilan qarindoshingning oğlu arasındagi qarshilikni niçik hal eterge mümkün? Ol bizning ulu zatlarımızını birem aldalap, ata babalarımızның dininden yazdıra, biz tabına turgan putlarımızını xorlay, arabızga fitne tarqavulıq sala, dediler. Abu Talib, Resulullah Hazretin şul mecliske çakırtıp getirtti, hem onarga aytdi: "Ey Muhammed, kavmingning ziyalıları sinden zorlanalar. Bu turuda nerse ayta olasın? Amma cevabını uylabırak qaytar, kızılanma." Hazreti Muhammed alarga: "Ey Quraysh halkı, minnen nerse tilisiz?" dedi. Alar aytdilar: "Sen bizning ota babalarımızdan qalgan dinimizni xurlab yürüyünni to'xtat. Bizning tabına turgan putlarımızını da sögüp yürüme. Ol çağında bizning sina dağvabız bulmaz. Hem sina yermebiz," dediler. Hazreti Muhammed alarga: "Min de sizden talep etem, bir sözde biz biragayli bolayıq. Ol çağında Garab devletleri sizge buysunurlar. Şit yat illerinin başlıkları da sizge buysunuların bildirirler," dedi. Olar soradılar: "Ol nindi sözsün?" Seyyidü alem sallallahu aleyhi ve sellem, yeryüzündeki en muhterem zat aytdi: "La ilahe illallah degen söz ol," dedi. Allah'dan başka g'ibadat qılırday büten zat yok, dedi. Bu sözünü işitkeş Quraysh ziyalıları
birden bulup, Hazreti Muhammed'den baş tarttılar, hem bir-birlerine eyttiler. Fatih suresinin indirilüğü turunda Resulullah sallallahu aleyhisselam hazretleri hicretinin 6. yılında qay bir sahabeler bilen birge Mekke'ge barıp Kabe-i Muazzamani görüp hem hac kılıp qaytunu gerek taptılar. Sahabeler bu turda işitkenden soň bu yılını bizge hacga baru nasip bolacak iken dip şatlanıştılar. Resul-i Ekrem Hazretleri Zülkade ayının başında düşenbe gün Mekke'ge baru tilegi bilen Medine şehrinden çıktılar. Hem umre hacı niyeti bilen üstlerine mahsus giyimlerin giydiler. İhram bağladılar. Özleri bilen kurbanlık için 70 düyeni iyertip çıktılar. Alarının kilüleri turundağı haber Mekke'nin müşriklerine mağlum buldu. Alar Müslümanlarını Mekke'ge kirtmeske hem Kabe'ni ziyaret etüden tıyarga söz birkittiler. Mekke'nin şiitine çıkıp yollarına arqılı düştüler, soğuşçıların tezip koydular. Peygamber aleyhisselam müşriklerinin bu işlerinden haberdar idi. Şuna göre Hadibiyye diyen orunda doktorga karar etti. Müşrikler yağından bir ilçe kilip Resul Hazretlerinin nerse üçün mında kilüün bilirge tiledi. Peygamber aleyhisselam biz mında soğuşırga deyip kilmedik. Bizning tilagimiz Kabe'ni ziyaret etu, dedi. Müşrikler Müslümanlarının niyetin bilgeç, alarını Mekke'ge kirtirge rizalıkların birmediler. Peygamber aleyhisselam Hazreti Osman'ı ilçe etip müşrikler yanına jiberdi. Alar ise Hazreti Osman'ı özler yanında kaldırdılar. Müslümanlar Hazreti Osman'ı Kureyş müşrikleri ötürgenler digen haberini işittiler. Şol sebeple bi'atur ridvan yani doğrılıklı bulam deyip ant etu peyda buldu. Müşrikler Müslümanlarının bi'at etülerin işitip korktular hem alar bilen sulh düzü için Süheyl bin Ömer'ni ilçe etip Peygamberimiz yanına jiberdiler. Özara kilişi boyunca Müslümanlar hem Kureyş müşrikleri arasında sulh düzüldü. Bu sulh negizinde Müslümanlar müşrikler bilen 10 yıl soğuşmaska buldular. Yeşirin, ya ise açıktan açık bir-birsine karşı durmaska, hücum etmeske hem Müslümanlar bu yılını Mekke'ge kirmeyeceğine qaytıp giderge, kilesi yılda Mekke'ge kilip umreni qaza kılırga söz birkittiler. Her iki yakta bulardan başka da şartlar var idi. Sahabelerinin köpçülüğü mundi sulhni tüzegenge bek qaygırdılar. Şulay da elbette bu işte Huday Tağalanın bir hikmeti, maslahati, faydası bulsa gerek deyip razı buldular. Resul aleyhisselam Hadibiyye'de ihramdan çıkıp mübarek başından şeşin aldırdı. Hem alıp gelgen düyelerinin bir neçesin şunda
qurban etib çaldılar. Qalğanların Məkkəyə jiberdilər. Mərvədə qurban etib, itlərin Məkkənin yarlı kişilərinə üləşirgə buyurdular. Resul aleyhisselam Hadibiyyədə 20 gün turdu. Hadibiyyədən Mədinəyə qayıtqan vaqtda İnna fatahna surəsi indi. Irtə bilən Resul Hazretləri sahabələrə aytdı. Bu kişdə Xuday Tağaladan mənə bir surə indirildi. Ol surə mənim üçün barlıq dünyadan həm dünyadağı barlıq nərsələrdən də suyuklaraqdır, dedi. Şundan soň ol sahabələrə bu surəni oqub görsətdi, təbriklədi. Sahabələr də mübarək bolsun deyib Resul aleyhisselamını qutladılar. Hicretinin 4. yılında Peygamber aleyhisselam Bəni Nadir qabiləsi Yahudlərinin qalasına bir iş bilən barğan idi. Bir iyinin divarına mübarək arqasın suyab oturğan idi. Bir Yahud şul iyinin tübəsinə zor bir taşını alıb mingan, həm Peygamber aleyhisselamның üstünə taşlamakçı bolğan. Fil hal Cebrail aleyhisselam kilib Resul aleyhisselamga bu turuda xəbər etdi. Peygamber aleyhisselam tezgine urunundan turub Medine şəhərinə qayıtıb getdi. Qayıtu bilən Bəni Nadir Yahudlarına kişi jiberdi həm aytdı. Sizning xiyanatigiz açıldı, minim jerimdən шығып ketigiz, deb alarga 10 gün vaqt berdi. Yahudlar ketarga әзерләнә başlaganlar idi. Şol çaqni alarga Madinadan İbn Abi Munafiq xəbər etdi. Öz jerigizdən ketməgiz, qalağızның qapqaсын nıqlab, biklab qoyuğuz, min də 1000 kişi bilen sizge yardımga kelib jetermin, bir de qorqmağız. Yahudlar ol münafiqning sözüne aldandılar, hem Peygamber aleyhisselam bilen soğuşurga əzirləndiler. Resul aleyhisselam bu xəbərini işitkəş, bir türküm soğuşçu bilen barıb, Yahudilərinin qalasın urab aldılar. Hem 15 gün şılğanışda turğandan soň Yahudiler gızır etip qalaların taşlap keterge riza boluların bildirdiler. Alar özlerinde bolğan barlıq qurallarını müsülmanlarga qaldırırga tiyiş boldular. Atları, diyeleri kütere olğan kadar külemdegine mal mülketlerin alırga ruhsat berildi. Bu vaqigadan soň Haq Tağaladan ayet indi. Hazreti Ali hem Fatima'nın nazir eytüləri. Peygamber aleyhisselam bir günne muhterem Ali el-Murtaza Keramullah'nın üyüne kildi. Hem İmam Hasan bilen İmam Hüseyin Hazretlerinin sırxav buluların kurgeç, Hazreti Ali bilen Hazreti Fatima'a aytdı. Xuday Tağala rizalığı üçün
Назыр әйтегіз, балаларығызға сихатлік ирештірір, дейді. Алар икесе де, 3 күн руза тұтарбыз, деп назыр әйттілер. Хақ Тағала 2 имамға да шифа ирештірді. Алар икесе де сәләмәтләнділер. Гали һәм Фатима разияллаху анхума хәзрәтләре нәзерләрен үтәделәр, руза тоттылар. Хәзрәте Гали бераз арпа алып, ифтар өчен икмәк пешерделәр. Ахшам намазын укып, ифтар ашарга әзерләнгәндә, ишекләренә бер мискин килеп, «Я өйнең хуҗалары, мин бер аш мискин мөселман кешесе, миңа ашарга бирсәгезче», диде. Гали хәзрәт үз өлешенә тигән икмәк кисәген ул мискингә биргәч, өйдәгеләр дә ул көнне аңарга теләктәшлек күрсәтеп, су белән генә авыз ачтылар. Икенче көнне ифтар ашарга дип торганда, ишекләренә бер ятим бала килеп, садака сорагач, ифтарга дип әзерләнгән ризыкларны шул ятим балага биреп җибәрделәр. Һәм ул көнне дә аш кундылар. 3нче көнне ифтар вакытында тагын бер әсир кеше килде. Һәм ифтар өчен әзерләнгән ризыкны аңарга биреп җибәрделәр. Хак Тәгалә аларның бу игелекле гамәлләре турында аят иңдерде. Сөләйман белән Дауд алейхиссалам кыссасы. Бер вакыт кичен бер кавымның куйлары икенче кавымның игененә кергәннәр. Ашаганнар, таптаганнар. Бу 2 кавым кешеләре Дауд алейхиссалам янына аның хөкмен ишетергә дип барганнар. Дауд алейхиссалам куйларның кыйммәтен, күпме иген кимегәнлеген хисаплап чыгарган һәм икесе дә бер үк дәрәҗәдә дигән нәтиҗәгә килгән. Куйларны игеннең хуҗаларына биргән. Бу 2 кавым кешеләре Дауд алейхиссаламның улы Сөләйман алейхиссалам янына барганнар. Һәм Дауд алейхиссалам бу мәсьәләне ничек хәл итүен сөйләп биргәннәр. Сөләйман алейхиссалам бу вакытта 11 яшьтә булган. Ул әйткән: «Атам Даудның хөкеме бик яхшы. Ләкин мин 2 тараф өчендә файдалырак булган хөкемне чыгарам», дигән һәм куйларның хуҗаларына тагын атасы Дауд алейхиссалам янына барырга кушкан. Алар Дауд алейхиссаламга улы Сөләйманның әйткән сүзләрен түкми-чәчми сөйләп биргәннәр. Моны ишеткәч, Дауд алейхиссалам куй хуҗаларын яңадан Сөләйман алейхиссалам янына җибәргән. Һәм үзе дә аның янына килеп, улыннан: «Минем чыгарган хөкемемне ничек бәялисең?» дип сораган. Сөләйман алейхиссалам: «Хөкемең бик яхшы», дип җавап биргән. Дауд алейхиссалам: «Үзеңнең хөкемең нинди булыр?» дигән. Сөләйман алейхиссалам әйтте: «Куйларны вакытлы чагына иген хуҗаларына биреп торырга кирәк. Сөте балаларына булыр, ә иген куй хуҗаларына бирелергә тиеш. Игенне элеккеге хәленә җиткергәнчегә кадәр карап үстерсеннәр, тәрбияләсеннәр. Аннан соң яңадан алмашырлар». Дауд алейхиссалам әйтте:
sening hukmingcha bo'lsin, dedi. Ham Sulaymon alayhissalom chiqargan hukm bilan ish etarga bo'ldilar.